Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы студияда Аделя Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. В нашей службе случайных людей не бывает. Социаль хезмәткәрләрнең һөнәри бәйрәмнәре бүген изге күңелле хезмәт ияләрен хөрмәтләделәр. Зәйлеләр чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Первые дни проходят очень хорошо. Замечательно, весело все тут. Созвездие Йолдызлык шәһәр яны лагерында ял ничек оешкан. 8 июнь социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бүген олы йөрәкле хезмәт ияләрен хөрмәтләү чарасы булды. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә бәйрәм тантанасы 8 июнь социаль хезмәткәрләр көне буларак билгеләп үтелә. Һөнәри бәйрәмнәр уңаеннан кунакларны район башлыгы да тәбрикләде. От всех заинцев, от себя лично, исполкома совета, что сегодня создаете вот такую ауру, которая необходима для многих людей. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов та видео язма аша котлау юллаганнар. Бүгенге көндә районда 100дән артык хезмәткәр социаль кайгыртуга мохтаҗларга хезмәт күрсәтә. Башка тармаклардагы кебек үк социаль яклау хезмәтендә дә күп төрле яңалыклар, заманча технологик үзгәрешләр гамәлгә кертелә. Говорят, что в нашей службе случайных людей не бывает. Действительно, в нашей службе могут только работать те, кто умеет сочувствовать, сопереживать и сострадать. Те люди, которые умеют работать с живыми людьми. Мы те люди, мы единственная та служба, которая работаем с разными населениями. И именно к нам приходят люди тогда, когда уже действительно требуется им помощь. Бүген үз эшләрен яратып җиренә җиткереп башкаручы 40 хезмәткәр төрле дәрәҗәле бүләкләргә ия булды. Социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләп, Мирас һәм Азаль вокаль ансамбльләре иң яхшы җырларын бүләк иттеләр. Бәйрәм кунакларына игелекле хезмәтләрен тагын да рухланыбрак эшләргә көч һәм дәрт өстәделәр. Аделя Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Зәйлеләр махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Бу юлы кирәк-яраклар Лисичанский һәм Рубежный шәһәрләре халкы өчен әзерләнде. Зур йөк машинасы Җиңү бульварыннан кузгалды. Зәйдән чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрделәр. Көнкүреш кирәк-яраклары бу юлы Лисичанск һәм Рубежный шәһәрләрендә яшәүчеләр өчен озатылды. Хәзер Рубежный шәһәре дә Татарстан шефлыгына алынды. В составе гуманитарного груза направляем автомобиль УАЗ для госпиталя, медикаменты, средства личной гигиены, одежда для госпиталя. В город Рубежный мы отправляем сахарный песок, муку, макаронные изделия, пиломатериал для хозпотребностей также. Гуманитар ярдәм район халкы Зәй җылысы хәйрия оешмасы, район советы һәм башкарма комитет хезмәткәрләре ярдәме белән тупланды. Зәйлеләрнең бердәм булуын, аны җыю эшендә активлык күрсәтүчеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Җыйган безнең менә шушы ярдәм һәрбер кешегә барып җитәрлек булсын. Хәерле юллар телик, исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Зәйдән кузгалган йөкне район башлыгы үзе һәм сугышчан бердәмлек иҗтимагый оешмасы рәисе Сергей Хватков озата барачак. Алар юлда республика колоннасына кушылып, бергә тиешле урынга барып җитәчәкләр. Аделя Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Безнең ишегалды программасы быел да гамәлдә, аның буенча агымдагы елда Зәйдә 19 күпкатлы йорт ишегалды төзекләндереләчәк. Кайсы йорт тирәләре яңартыла, хәзерге көндә нинди эшләр алып барыла? Тулырак киләсе сюжетта. Зәйнең энергетиклар урамындагы 7 һәм 7 А йортлары ишегалдында ремонт эшләре бара. Ул безнең ишегалды республика программасы буенча башкарыла. Бүгенге көндә подрядчылар тротуарларны яңарту эше белән мәшгуль. Все входные группы ремонтируется асфальт, прокладываются новые тротуарные связи по этому комплексу дворов. Появились детские площадки в безопасном песчаном покрытии. Также оборудуется асфальтное покрытие на местах хозяйственно-бытовых площадок, где будут установлены инвентарь для хознужд. Биредә ишек алдына керү өлеше яңартылып, өстәмә тротуарларда булдырылган. Капиталь төзекләндерү кысаларында урам яктырткычлары да яңа булачак. Шулай ук кече архитектура формалары, яңа скамьялар, шөп савытлары урнаштырылачак. Бу эшләрне тәмамлагач, йомгаклау этабы итеп, яңа асфальт катламы салыныр дип көтелә.
Бу җәйдә Зәйнең балалар сәламәтләндерү лагерьларында 40 меңгә якын малай һәм кыз ял итәчәк. Созвездие Йолдызлык шәһәр яны лагерында бу эш ничек оешкан, тулырак киләсе видеоязмада. Яхшы кәеф белән күңелле музыка астында Йолдызлык лагерында ял итүчеләр иртәнге зарядка ясый. Июнь башында килгән балалар лагерь тормышы белән танышырга өлгергән инде. Безне торгызалар бик яхшы. Безне кайвак, музыка кушалар дагы. Без кайвак җырлап куябыз. Аннары без китәбез тешләрне чырсатырга. Мин монда 5нче ял җитеп итәм һәм миңа бик ошый монда. Без конкурста катнашабыз һәм бияләр биябез. Йолдызлыкта 4 смена эшләячәк, шуның берсе махсус юнәлештә спортчыларны кабул итәчәк. Һәркайсы 21 көн дәвам итә. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Милли мәдәниятлар һәм традицияләр елында онытмаганнар. Вся развлекательная программа во время смен будет проходить под эгидой Года культуры народов Республики Татарстан. Все мероприятия будут направлены как раз-таки на раскрытие того, какая культура находится в нашей республике. На завтрак каша дружба, бутерброды с сыром и какао. Лагерьда ял итүчеләрне көн дәвамында 6 тапкыр тукландыру каралган. Көн саен пешекче апалары тәмле ризык белән сыйлый. Ял вакыты һәрвакыт саф һавада оештырыла. Көн дәвамында малайлар-кызлар спорт ярышларында көч сынаша, төрле уен бәйгеләрдә катнашып, кичке якта алар өчен бию кичәләре дә оештырыла. Быел лагерьда ял итүчеләр өчен яңа ял урыны барлыкка килгән. Көне буе арып талып, спорт күнегүләре башкарганнан соң менә шундый гамакларда утырып ял итәргә хәл җыярга мөмкин. Җәй дәвамында малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Әйдәманнар аларның һәрбер көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Район газеталарына язылу кампаниясе тәмамлануга 1 айдан кимрәк вакыт калып бара. Матди мөмкинлекләре булмаганнар өчен басмаларга яздыруда изге күңелле хәйриячеләр ярдәм итә. Һәр ярты ел сайын хәйрияче Марсель Миниханов Зәй фуклары газетасына яздыруда булышлык итә. Шулай итеп ул Искезәй мәчетенә йөрүче өлкәннәрне сөендерә. Мин яздырам газетны Искезәй мәчетенә. Анда безнең бабалар читтән карап торганда укыйлар. Мен аларга шат, шуңар да әтрәк күңелләрен күтәрү өчен. Район газеталары һәр зәйлегә иң якын торучы мәгълүмат чарасы басмаларга Зәй почта бүлекчәләрендә һәм Ялчыгыл урамы 9нчы йорт адресы буенча урнашкан редакциядә язылырга мөмкин. Язылу кампаниясе июнь ахырына кадәр дәвам итә. Кемдә булса, менә өлкән яшьтәге кешегә яки социаль мөмкинлеге чикләнгән кешеләр булса, аларга яздырырга исәбе бар икән, рәхим итегез безнең редакциягә. Зәй фукларын укыгыз. Анда район хәбәрләре, кешеләр язмышы турында рәхәтләнеп укырга мөмкин. Хәйрия подпискасы бүләк итәргә теләүчеләрнең әле вакыты бар. Ярты ел буе атнасына 1 тапкыр килеп торган район газетасы изгелек эшләгән кешенең яхшылыгын, матур гамәлен искә төшерә. Бүгенге көндә Зәйдә юлларны ремонтлау дәвам итә. Хәзерге вакытта юл хезмәтләре шәһәр эчендәге участокларга асфальт сала. Зәйнең Таҗетдин Ялчыгыл урамында техника тавышы юлчылар эшли, биредә яңа асфальт булачак. Әлегә тиешле хезмәтләр иске өслек катламын ватып, яңасын салырга әзерлиләр. На этом участке мы будем фрезеровать порядка 120 метров на полную ширину проезжей части. А укладка будет чуть попозже, после очистки, дополнительной подготовки, я думаю, через пару дней. Юлларны төзекләндерү эше Зәйнең Чапаев урамында да бара. Хәзер урамнарыбыз төзек һәм тигез булачак. Иртәгә халкыбызның күркәм бәйрәме Сабан туе, бәйрәм кунаклары өчен нинди программа әзерләнгән? Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада. Халкыбызның күркәм бәйрәме Сабан туе якынлаша. Быел ул 10 июнь шимбә көнгә билгеләнгән. Бәйрәм чарасы иртәнге сәгать 9-да ипподромда ат ярышлары белән башлана. Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында Сабан туены тантаналы төстә ачу каралган. Программада авыл хуҗалыгы алдынгыларын, кыр батырын хөрмәтләүгә зур урын бирелгән. Бәйрәм мәйданчыкларында сәхнәләштерелгән күренешләр, шәһәр коллективлары чыгышлары, мирас ансамбле үзенең матур җырларын яңгыратачак. Сабан туеның төп күрке булган милли көрәш ярышлары да махсус
урында оештырыла. Татар эстрадасы йолдызлары концерты күркәм бәйрәмне тагын да ямьләндереп торыр дип ышанабыз. Айрым мәйданчыкларда татар халкының милли уеннары уздырылачак, авыл җирлекләрендә исә сабан туйларны үткәрү 11 июнь якшәмбе көнгә билгеләнгән. Барыгызны да милли бәйрәмебездә көтеп калабыз. Әлеге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Шулай ук район газеталарына язылу кампаниясе дәвам итә. Зәй яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, тизрәк Зәй фоклары һәм Новый Зәй басмаларына язылып калыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.